Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгиясе Айрат Арсланов. Шагыйр Роберт Миңнуллинның шигъри юлларыннан. Тукайның шигырьләренә мәңгелек язган икән. Ул үзенең шигырьләрен ни белән язган икән? Былбыл каурые беләндер. Былбыл каурые белән. Туфан шигырьләрендәге яктылык яздан микән? Ул үзенең шигырьләрен ни белән язган икән? Аккыш каурые беләндер. Аккыш каурые белән. Җәлилнең күпме шигыре язылмый калган икән? Ул үзенең шигырьләрен ни белән язган икән? Бөркет каурые беләндер. Бөркет каурые белән. Габдулла Тукайдан берничә әсәр. Мәхәббәт. Җир яшәрмәс, гөл ачылмас, төшми яңгыр тамчысы. Каян алсын шигъре шагыйр, булмаса илһамчысы. Бер гүзәлдән кайсы шагыйр, әйтегез рухланмаган? Байрының, Лермонтовыңмы, Пушкиныңмы, кайсысы? Файдасыз бер ит кисәгеннән гыйбарәттер йөрәк, пара-пара кисмәсә, гыйшык, мәхәббәт кайшысы? Әмма ләззәтле дә соң, яшерен газап, яшерен яну. Бар микән белмим, моның миннән бүтән аңлаучысы. Барша әхрәрі мәхәббәт миннән уңда зан итәм. Кайда Фәрһәт берлә Мәҗнүн, мин аларның таңчысы. Сабый чакта укытканда мине хәлфә, рәхмәт аңа өйрәтте бер яхшы нәрсә. Субханалла дип әйтү тиеш диде, бер мән яңа гына туган айны күрсә. Шул заманнан бирле айның туганына һәм дә алтын көпчәк булып тулганына карап, кайчан күңлем хайран кала, диям шунда. Субханалла, Субханалла. Бу әйтүем хәйр минем гадәт кенә, бу бер дини булган әдәп кенә. Бер вакытым бар, укыйм моны чын күңлемнән. Хәлфәм, яусын сиңа һаман рәхмәт кенә. Менә нәрсә, бәгъзән күрәм сөйгәнемне, көннәр төннәр гыйшкы белән көйгәнемне. Шул вакытта минем Телем тутлыгадыр, эшкә кушам тагын шул ук белгәнемне. Тулган айга шаш йөзе, башы аның, яңа туган айга шаш кашы аның. Аңа карап торып кайчан күңлем хайран кала, диям шунда. Субханалла, Субханалла. Әгәр күрсә, шул матурны Гайнетдиннәр, гади генә Кутбетдиннәр, Шәмсетдиннәр, каяларга соң Субханалла дию. Укымаган алар, бер нәрсә белмиләр. Әгәр хәлфәм, мин дә шулай надан булсам, синнән гыйлем ала алмыйча калган булсам, әйтер идем шулар кеби мин гыйрфансыз. Ай-ай, бигрәк матур икән чуканган кыз.
Рахмет. Басқыш. Сүйелген үй түрінде бар иді, ғаят зұр басқыш. Қырықлап басмасы бар, бек ауыр һәм дә зур басқыш. Кереклікте бәрәбәр булсалар да басмалар бірге, юғарғы басма теңләшмей түбәнгі басмалар бірле. Юғарғы басма мағрур, мен юғары, сіз түбәнсіз дей. Нешік ғали менім орным, түбәнгілер күрәмсіз дей. Шул шақта бір адам келді де, әйләндірді басқышны. Түбәнгі басмалар мінді, юғарғысы түбән düştü. Musa Celil'den bir eser, Daru. Kız avırdı, təni uç şekilli, sulğıp tibə yüreği. Ғажиз қалды доктор, ауру қызға бір даруда файда бермеді. Ятқан шақта ауру түшәгінде ауыр түшлер білән саташып, ашылды да ишік юл киімінен. Қайтып кірді қызның атасы маңғайында, батыр яра ізі, һәм белінде поход қайышы. Күпме йыллар қызны зарықтырды, шул атаның йөрәк сағышы. Таныш yüzünü көріп қыз йылмайды, әти дейіп аңа үрілді. Шулық түнні жүзден тері шықты, қызу қайтты, тәні сүрілді. Ғажапланма доктор, көріп қызның дару ішмей кинәт сауғуын. Білмәдің ме жерде сүю деген ең қуатлы дауа барлығын. Татарстанның һәм Россияның халық артисты Ғабдулла Тукай исемендәге бүләк иясе Айрат ага Арсланов.